Телефон белән кулланганда анда говорящий специальный программа бар. Ул почти һәрбер телефонда хәзер инде бар, смартфонда, айфонда. Аны кабызырга гына кирәк. Мин сообщение, например, язам. Һәм һәрбер символ, һәрбер экранда булган әйберне ул программа тавыш белән укып бирә миңа. Шулай гади иттереп кенә әйткәндә, картинкаларны хәзер инде Инстаграмда үзгәрешләр бар, фотографияларны укый башлады. Программа тоже. Ул конкретно укымый, ул ике кеше ди, например, урамда ике кеше. Шулай гына әйтә. Йөзләрне ул укып бирми. Миңа подруга дус кызым сообщение язган. Мин аңа хәзер җавап язарга уйладым. Скоростьны үзем регулировать итәм. Ничек кирәк, миңа шулай ясыйм. Кайберләр аңлатты бетерми әле скорость зур булгач. Мин привет дип язам. Клавиатура үзе килеп чыга. Һәрбер хәрефнең расположениесын үзем беләм инде. Язылды. Ул уже сообщениены алды.